Leyla Mecnun, Tahir Zihre, Yusuf Züleyha, Ok hem kara, jir hem su, ay hem koyaş. Birsinden başka ikinchisini göz altına getirip bulmagan parlılar gayet көп oturmuşta. Parlar hem duetlar. Бүгінгі концерт ең яқшы дуэтлар деп аталады. Һәм біз шушы орында башлыйбыз. Инде концертыбызның исемінен билгеле булганча, бүгінгі бәйрәм кичендә. Беренчедән бары тик иң яхшылар, икенчедән бары тик дуэтлар гына чыгыш ясаячак. Шулай булгач, уңайлап, жайлап кына утырыгыз. Біз кузгалабыз. Туктагыз әле, без нидер онытабыз түгелме соң? Онытабыз дигәннән башта без әлбәттә үзебез белән бер-беребезне таныштырырга онытабыз кебек. Бүгенге концертны алып барачаклар. Булат һәм Ләйсән, Иркә һәм Айваз. Көчле алкышлар. Рәхмәт. Инде онытабыз дигәннән чынлап та без чыгып китәргә онытабыздыр. Шулай бит? Ләйсән, без синең белән хәзер киттек. Айваз белән Иркә инде безнең беренче номерны игълан итерләр дип ышанып калам. Ә сіз қаршы алығыз. Вероника Кузнецова. Илназ Гарипов, тик бер сүзем җитмәде. Çiçekler kebek, üzülgen küngel. Tugel indesin, minike tugel. Deşmi udesen, yürek neteler. Kursan da mine, kurmagan kebek. Dik bir sözüm jita, ide kebek. Hazır indi hazır anladım. Dillerime niler buldu iken. Kişir deyip eyte olmadım. Dik bir sözüm jita, ide kebek. Hazır indi hazır anladım. Dillerime niler buldu iken. Kişir deyip eyte olmadım. Eyte olmadın, kişir dinmedin. Nigedir bütün sözler izledin. Koynar bulsa da eytken sözlerin. Min işitmedim, nige düzmedin. Dik bir sözüm jita, ide kebek. Hazır indi hazır anladım. Şu vakitte neler buldu iken. Kişirem de beyde olmadım. Dik bir sözüm jita, ide kebek. Hazır indi hazır anladım. Şu vakitte neler buldu iken. Kişirem de beyde olmadım. Öfkelegenge ökünüp kalmam. Yaşım sağlanıp butlarda yanam. Belki koytara olmam da sine. Şulay da kişirsen idim. Dik bir sözüm jita, ide kebek. Hazır indi hazır anladım. Şu vakitte neler buldu iken. Kişirem de beyde olmadım. Dik bir sözüm jita, ide kebek. Hazır indi hazır anladım. Şu vakitte neler buldu iken. Kişirem de beyde olmadım. Şu vakitte neler buldu iken. Kişirin yipeyde olmadım. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт.
Хәзер сәхнәгә мин Ленар Сайфиевны чакырам. Ленар, рәхим ит. Сен язларны өзіліп яратасың, әмін сөйе идім аққашны. Тик булмыш ул язын кашы, гүрләвекләр булып кайтып. Сен бит юып алдың минем бүтін сағышны. Барыбер бірге қалдық бит, рәхмәт яусын язмышқа. Кетмә бәхет яныбыздан, урын бирмә сағышқа. Барыбер бірге қалдық бит, рәхмәт яусын язмышқа. Кетмә бәхет яныбыздан, урын бирмә сағышқа. Сен бұл жерні көріп той алмайсың, әмін зәңгәр көкні өз еттім. Тик әйләнеп кайтым тагын, кояш нуры булып җаннам. Туңған йөрәгемне минем сен бит эреттең. Барыбер бергә калдык бит, рәхмәт яусын язмышка. Кетмә бәхет яныбыздан, урын бирмә сагышка. Барыбер бергә калдык бит, рәхмәт яусын язмышка. Кетмә бәхет яныбыздан, урын бирмә сагышка. Сиңа ошо якты көннәр генә, мине ярдәм кара төннәргә. Тик барыбер сине сагынам, кайтым шәфәк нуры булып. Урадым бит күңелемне назлы гөлләргә. Барыбер бергә калдык бит, рәхмәт яусын язмышка. Кетмә бәхет яныбыздан, урын бирмә сагышка. Барыбер бергә калдык бит, рәхмәт яусын язмышка. Кетмә бәхет яныбыздан, урын бирмә сагышка. Сагышка, сагышка, сагышка. Вероника Кузнецова. Ленар Сайфиев. Һәм менә шундый матур пар. Көчлерәк алкышлар җәмәгать. Ну, әле безнең Молодцы. тамашачылар кыза, әле кызганча, әле кемнәре кызарга дип монда кертә җитмәгәннәр. Инде Юк, анысы ярыйла, син өйләнгән кеше име? Мин вообще өйләнмәгән. Миңа нәрсә кирәк икән соң монда? Илдарга диета кирәк булмагач белмим сиңа. Мин ике Бер атна батон һәм май диетасында утырырга кирәк. Братна батон һәм бай. Әйе. Беләсеңме, мин нәрсә ишеткән бар? Нәрсә? Хатыны әйбәт мужикның гәүдәләре шәп була диләр. Мен сиңа карап торам да. Барса нормальныдыр иш. Куа бит. Куа. Менә Спортзалга куа. чираттагы җырчыбызга диета кирәкме? Ничек Yok, аңа шынап та, менә кемгә кирәк түгел, чөнки ул 100% бөтен
artık kaloriyaların, kilogramlı kaloriyaların barısında mında kaldıra. Kaldıramında sizge de ölöşe, anasını sizden jiyip talabılay. Lekin boşqa tugul, boşqa tugul. Әйе. Ул sizden onun için energiya talep ite. Energiyani әзерләп куйдыгызмы? Kim шығыр деп Күп ойлайсыз? итеп. Дип Аев, тибетлер, Мөнирнең туган апасы. Рәхмәт сезгә бик зур. Димәк, Баршалыгыз. шакырып алыйк. Әйдә. Сәхнәбез түрендә Мөнир Рахымая. Әйттем бек. киттек каштык тизрәк. Көшір. Ишетме. Бәрекеш. Күзләрең күңелем назлады, ай гүя нур сибә сылы йөзләрең. Сагышка бирешмә, һич юкка көнләшмә, мин бит сөям сине генә. Ал, нәфис күңелеңә сал, минем тик сиңа дигән ихлас хисләрем. Кал, сөю диңгезендә кал, көтә безне офыкта бәхет көннәре. Ал, нәфис күңелеңә сал, минем тик сиңа дигән ихлас хисләрем. Кал, сөю диңгезендә кал, көтә безне офыкта бәхет көннәре. Син генә хыялым күгендә, син генә берегенем бирмим һичкемгә. Шит ятлар, аралар, ышанма сүзләргә, мин бит сөям сине генә. Ал, нәфис күңелеңә сал, минем тик сиңа дигән ихлас хисләрем. Кал, сөю диңгезендә кал, көтә безне офыкта бәхет көннәре. Ал, нәфис күңелеңә сал, минем тик сиңа дигән ихлас хисләрем. Кал, сөю диңгезендә кал, көтә безне офыкта бәхет көннәре. Ал, нәфис күңелеңә сал, минем тик сиңа дигән ихлас хисләрем. Кал, сөю диңгезендә кал, көтә безне офыкта бәхет көннәре. Ал, нәфис күңелеңә сал, минем тик сиңа дигән ихлас хисләрем. Кал, сөю диңгезендә кал, көтә безне офыкта бәхет көннәре. Кал, сөю диңгезендә кал, көтә безне офыкта бәхет көннәре. Мөнир Рахмаев. Ятсыз. Монысы нәрсә дигән сүз булды Тагы аңламадым. бераздан көтеп тор, карап тор, хәтта яктан атылып чыга алайса. Әйе, карап тор, бер 3 секунд карап торганнан соң дәвам итсәк була. Беләсезме? Карап алыйк әле. Әйе. Ярый дуслар, дәвам итәбез һәм нинди матур сүзләр бит, Синең баскан эзләреңә Кызың булса, басар, ә менә булмаса нишләрсең? Менә хәзер сәхнәгә чыгачак җырчыбызның кызы юк, ләкин бик тә уңган, итәгатьле, тәртипле һәм иң мөһиме талантлы уллары бар. Илназ, Илнар һәм Зиннур. Аталы, уллы Сафиуллиннар. Каршы алабыз.
шифалыдыр сулары, бұрмалы су буйлары. Сөйләшіп сөзім бітмәді, көріп көзім туймады. Шілдір-шілдір шишме аға, қызлар жырлап су ала. Су алғанда суырып өпсән, өпкен ізлері қола. Шілдір-шілдір шишме аға, қызлар жырлап су ала. Су алғанда суырып өпсән, өпкен ізлері қола. Жырлай-жырлай су алғанда, шиләкләре тиз тула. Шишмә суы ішкен қызынан, көңілі шибәр була. Шілдір-шілдір шишмә аға, қызлар жырлап су ала. Су алғанда суырып өпсән, өпкен ізлері қола. Шілдір-шілдір шишмә аға, қызлар жырлап су ала. Су алғанда суырып өпсән, өпкен ізлері қола. Şişme boyuna gileli, şişme belleni sirleşi. Babaylardan kolgan kadar, ömürlükке birleşi. Şildir-şildir şişme ağa, kızlar jırlap su ala. Su alanda suırıp üpsen, üpken izleri kola. Şildir-şildir şişme ağa, kızlar jırlap su ala. Su alanda suırıp üpsen, üpken izleri kola. Şildir-şildir şişme ağa, şildir-şildir şişme ağa. Шушы қабатланмас жырының авторы қадірлі әтейбіз Зиннур Сафиуллин. Рахман бек зор. Шын көңілден. Һәм инде энекәш Илнар Сафиуллин. Хәерле кичләр, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле дуслар. Инде яңа гына башкарып узылган җыр ул безнең әтиебезнең элек язылган җырларның берсе һәм шулай ук хәзер сезнең игътибарыгызга без озак уйлап тормадык. Әтинең баяны бар, минем гитарам бар һәр вакыттагыча һәм инде сезнең өчен шулай ук әтием тарафыннан 20 еллар элек язылган җырларның берсен башкарып узасыбыз килә. Рәхим итеп кабул итегез һәм безгә сездән зур булмаган ярдәм кирәк булачак. Ул да булса Рәхәтләнеп, кушылып, җырларга киттек.
Kırlarımda bulun küllerimde Kalmadım şul niye kalmadım Qaytqan sayın öpkelegen kebek Buyulup duramın su tallarım Tallarım, tallarım, tallarım Sizini dağı bir kürer idim Oh, tallarım, tallarım, tallarım Sizge dağı bir qaytır idim Dağlar aşağı, şırlar aşağı Ömrümünü sizge yolgadım Kişirigizdim yine yıraklarga Taşlap gitken üçün tallarım Gitti tallarım, tallarım, tallarım Sizini dağı bir kürer idim Oh tallarım, tallarım, tallarım Sizge dağı bir qaytır idim Üzüm bilen kitken yollarıma Qari güzel talğana Yok min bulay büten yaşı olmay Qaytam sizge qaytam tallarım Tallarım, tallarım, tallarım Sizini dağı bir kürer idim Birgele dostlar gitti Tallarım, tallarım, tallarım Sizge dağı bir qaytır idim Üzüngizgine hazır mı? Gitti Sizini dağı bir kürer idim Aferin dostlar, rahmet Tallarım, tallarım, tallarım Sizge dağı bir qaytır idim Sizini dağı bir kürer idim Tallarım, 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 tallarım Aktorlar, başkaruşçular, özleri oynauşçular, баянистлар, гитаристлар, бик музыкаль гаилә Зиннур, Илназ, Сафиуллиннар. Әйтеп бетердем ахрысы. Зиннур, Илназ, Сафиуллиннар. Илнар, син дә чыгып баш инде. Тепшикне биш әйтмәгез әйе. Музыкаль гаилә. Талантлы гаилә. Әле ошашканнар барысы да бер-берсенә. Киттегез малай. Дәвам итәбезме? Зиннур абый точно синең малайлар. Кадерле дуслар, концертыбызның иң яхшы дуэтлар исеменә тап төшермичә алга атлыйбыз. Һәм инде алдагы чыгачак дуэтыбыз, әгәр дә склероз авыруын пропагандалай дип уйласагыз, ялгышасыз. Ул просто шундый символик җыр. Онытыйк без яшебезне дип атала ул җыр булат. Заманында һәрбер тамашачының шын дустына әверелгән Альбина Апанаева Һәм үзенең исемен, фамилиясын бер псевдонимга бикләп тыккан Илгәрәй каршы алыгыз. каршы алыгыз. Сөюмне үзлеп сөюемне сөйлемәле сиңа бүгендә Ләкин нигә инде тагын күзләреңдә синең җаным Билгесезлек моңа күренә Кешір мені яни хәлләри Тыймы тыныш түгел һаман күңелем Үкенешкән булмас микән Беләсең бит инде иркән Яшьләребез тиңдәш түгелен Онытыйк без әйдә яшебезне Гүзәл сөюебез хакына Син минеке, мин синеке диеп бәхетебезгә таба ашкына Онытыйк без әйдә яшебезне Гүзәл сөюебез хакына Син минеке, мин синеке диеп бәхетебезгә таба ашкына Син минеке, мин синеке диеп бәхетебезгә таба ашкына
Үз-үзіме ышанғандай итеп, мен сиңа да күптен ышанам. Сабырда син саф йөрәгең, дөресгелек бар теләгең. Мең рәхмәтләр укып сыкланам. Яшыбызны һаман чагыштырып, күңелеңне зинһар төшермә. Синең кайнар сөюеңә, керсез якты күңелеңә. Тиңнәр булмас мәңге бу җирдә. Онытып без әйдә яшыбызны, гүзәл сөюбез хакына. Син минеке, мин синеке диеп, бәхетебезгә таба ашына. Онытып без әйдә яшыбызны, гүзәл сөюбез хакына. Син минеке, мин синеке диеп, бәхетебезгә таба ашына. Онытып без әйдә яшыбызны, гүзәл сөюбез хакына. Син минеке, мин синеке диеп, бәхетебезгә таба ашына. Онытып без әйдә яшыбызны, гүзәл сөюбез хакына. Син минеке, мин синеке диеп, бәхетебезгә таба ашына. Син минеке, мин синеке диеп, бәхетебезгә таба ашына. Альбина Апанаева. Илгәрәй! Менә хәзер без әйтәбез. Альбина Апанаева. Һәм Илгәрәй. Рәхмәт. Илгәрәй һәм... Альбина Апанаева. Менә син диета дисең. Илгәрәй үзе өйләнгән дә егет кебек име? Ләкин миңа караганда да Аны да хатыны куадыр. фигурасы ярак. Нишлибез беләсеңме хәзер булат? Эшлибез без синең белән эшләргә килдек. Шын мәгънәсендә эшлибез, безгә түләгән акчаны кайтарабыз, чөнки җәмәгать спонсорларны игълан итәргә вакыт җитте. Әйдәгез, Син бер ярты сәгать дәвамында син өлкән карт буларак сиңа бүгенге бирәм. кан Мин Әрін иске дип әйтмәгәчме? Мин автобуста да аларга Искерәк дип юл әйтмәгәчме? бирәм хәбәр. Башлайды. Башлайды бабай. Юк, сакалың буенча карасаң, син миннән күпкә искерәк күренәсең. Синең сакалың агарып бетеп халыкка күренми, минеке хәтта бу кара. Булдырам бит инде. Хәерле кич. Бүгенге концертны оештыруда мәгълүмати ярдәм күрсәткән Татар радиосы радиостанцияләре шелтәренә рәхмәт белдерәбез. Татар радиосы яхшы кәеф бездән башлана. Дөрес, молодец. Башлангач әйбәт инде ул. ТМТV Татар музыкаль телевидениесе. Таныш йөзләр, якты төсләр. Һәрбер телевизорда бик тиздән җәмәгать, ә бүген ТВТ, Литай, Казгорсеть, Дом.ру, Билайн кәби шелтәрләрендә һәм tmtv.online.ru сайтында. TMTV бөтен татар эстрадасы. Сезнең дә күрсәтәләр ул телевизорда, әнә. Айваз, сәлам. ВКонтакте сайтында Татар музыкасы аккаунты дуслашып, без дуслыкның кадерен беләбез. Сафра Казан ябык акционерлык җәмгыяте җил давылга бирешмәслек тәҗрибә. БТА Казан дигән ишептер. Акционерлык коммерция банкы мөмкинлекләрне берләштереп. ООО Карал Тур туристлык компаниясе сезнең онытылмаслык ялыгыз. Ресторан, фестиваль, бәйрәм уздырыр өчен иң күңелле җир һәм русчасы да бар. Прекрасный место для проведения праздников кемнән аңламый татарча әме? Булды? Интернет-билет кассасы тамаша.ру. 116.ру мәгълүмати портал, көнеңне 116.ру порталы белән башла. Казан 24 порталы. Без дөреслекне язабыз. Актуаль, оператив, чын хәбәрләр. Ялкын журналы, урта һәм олы яшьтәге мәктәп балаларының журналы. Туй синеке. Синеке нәрсә? Булды. Всем за 80 журналы. Синеке семья дигән. Безнең гәҗит газетасы сәяси темаларга язучы кыю бәйсез басма. Бетте шуның белән. Тәмам. Алкышлар безнең спонсорларыбызга шиксез зур рәхмәтләрне белдерәбез. Шын мәгънәсендә. Тагын менә гаилә дидең бит, әйме? Тагын бер парыбыз бар безнең эстрадада, ул да булса, шулай ук нәкъ сезнең кебек гаилә журналына язылганнар. Ай сайын килә, укыйлар, һәм шын мәгънәсендә гаилә алар. Шулаймы? Әйе. Әле 3 ел элек гаилә булып оешканнар, һәм инде менә 2 яшьлек уллары да үсеп килә. Логично. Улларын инде бүген идә калдырганнар, зур үскән малай идә үзе Бик дөрес саклап калды. әйтәсең. Бик дөрес әйтәсең. 3 ел элек танышып, 4 яшьлек малайлар булса, булай дөрес булмас иде. Сен икенче дөрес булып чыга. Логика көчле нәрсә. Димәк, каршы алабыз дуслар, әлеге мизгелләрдә сәхнәбез турында Алмаз Һәм Гөлназ Гайфуллиннар.
Ayrılık hayırlıga bulmay Bägirkeyim şunu anladım Gitsem de min sinen yıraklarga Koňulim bilen kite olmadım Gitsem de min senden yıraklarga Koňulim bilen kite olmadım Ballarımın sayrawın Tağlar eşim sen kirek Üzüňne balbalga diňler Jırlar eşim sen kirek Üzüňne balbalga diňler Jırlar eşim sen kirek Yazgı taşudan soň yılgalarda Koytup teşekkire yarına Minim kire koytup sıyınasın Bari seni sigen yarıma Benimkile koytup sıyınasın Bari siňa süýgen ýaryma Ballarymyň sayrawyn Taňlar eşin sen kirek Üzüňne balbalga diňler Jırlar eşin sen kirek Üzüňne balbalga diňler Jırlar eşin sen kirek Sen turasың därşip ýanlaryňa Köpden indi ýazmyş türünde Dik bilmeýmin barmy eken orun Menim eşim köňel türünde Dik bilmeýmin barmy eken orun Menim eşim köňel türünde Ballarymyň sayrawyn Taňlar eşin sen kirek Üzüňne balbalga diňler Jırlar eşin sen kirek Üzüňne balbalga diňler Jırlar eşin sen kirek Ballarymyň sayrawyn Taňlar eşin sen kirek Üzüňne balbalga diňler Jırlar eşin sen kirek Üzüňne balbalga diňler Jırlar eşin sen kirek Taňlar eşin sen kirek Jırlar eşin sen kirek Sen kirek Olmaz hem Gülnaz Gayfullinler. Şeh. Almaz Gülnaz Gayfullinler. Gayfullinler. Kirip gittiler. Almaz Gülnaz. Biz bit muzikal. Şığız tağın bir kat başı yiğit. Biz şabali ol başta. Alasını onu. Almaz Gülnaz Gayfullinler. Bek motor böyle duet. Koңuşlar tilep kalayık. Indi mene bu urunda hazırlaysanım bizim fırsattan faydalanıp tamaşaçılarını жеңіл пар bilen kutlarga bular. Туктали, нинди жеңіл пар? Жеңіл пар белән мунчадан чыккан кешегә генә әйтеп китәләр түгелме? Yok. Мында мунча вообще ни при чем, чөнки мында ул жеңіл пар. Ул хәзер теге җыйнак кына гәүдәле Артур Салихов һәм җилдән җиңел Эльвира Хамматова. Каршылыгыз. Каршылыгыз дуслар. Сиңа киләм бар гомергә дип барыр юллар гына озайган Икебезгә уртак газап түгел, уртак бәхет сорыйк Ходайдан. бер югалсаң тагыл
жыр болып қалуын. Seni kütem, seni kilgenni bilip, ikimiz de biraz yalğışkan. Mehabbetten kaçıp yürügen üçün, dilmiremiz ikev sağıştan. Bir yoğaltsam tağıl kıyın bulur, süyü degen bəxit darıqın. Tiləmin min bizning məxəbbətinin tik matur jır bulub qalуын. Сиңа килем аңлап хаталарын, юл қоймасқа башқа ялғышқа. Мәхәббәтіңе сынап күпме йөрдек, тапшырырга вакыт язмышка. Бер югалтсаң табу кыйын булыр, сөю дигән бәхет даруын. Теләмим мин безнең мәхәббәтнең тик матур җыр булып калуын. Бер югалтсаң табу кыйын булыр, сөю дигән бәхет даруын. Теләмим мин безнең мәхәббәтнең тик матур җыр булып калуын. Бер югалтсаң табу кыйын булыр, сөю дигән бәхет даруын. Теләмим мин безнең мәхәббәтнең тик матур җыр булып калуын. Теләмим мин безнең мәхәббәтнең тик матур җыр булып калуын. Тик матур җыр булып калуын. Еш һәм эстрадабызның иң талантлы җырчы егетебез Артур Салихов булды. Артур, әйдә кабаттан. Артур Салихов, чаллы егете. Хәерле кич исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Хәзер инде сезгә тагын бер яңа дуэтларыбызның берсен тәкъдим итеп үтәсем килә. Инде әлеге дуэтыбызның башка җыр авторы, сүзләрнең авторы Илмира Җәлилова әлеге залда утыра. Һәм инде махсус менә шу безнең җырыбызны башкаруыбызны тыңларга дип килгән. Һәм инде хөрмәтле тамашачылар, сезнең алдыгызда да әлеге җырны тәүге тапкыр башкарабыз. Рәхим итеп тыңлап карагыз әле. Яны минем белән бергәлектә башкарага сәхнәбезгә татар эстрадасының иң якты йолдызларының берсе булган. Инде Алтын Барс премия лауреатының күп кенә Алтын Барс премия лауреаты булган Алинә Сафиуллинаны дәшәсем килә. Рәхим итегез. Хәерле кич, дуслар. Тормыш сәйер, насып ярың, тиәдә өлешеңә. Әйләнә ул бу дөньяда иң кадерле кешеңә. Насып ярың, балаларым, ömrümнең агышы, шул буладыр хатын кызының бәхет тулы язмышы. Насып ярым, балаларым, ömrümнең агышы, шул буладыр хатын кызының бәхет тулы язмышы.
Искиткеч мұңлы, güzel Elvira Хаматова һәм күз явын алырлык Алина Сафиуллина. Менә шундый шибәркәйләр. Күрәсеңме, халык чаба. Димәк, бу җирдә аларның исемнәрен тагы бер кат әйтсәң була? Әлбәттә. Менә бу юлы син әйтеп бара Лиргә. Алина Софиуллина һәм инде Эльвира Хамматова. Менә булып чыга бит. Молодец. Аларга һаман икәү йөрергә кирәк, култыклашып. Эстрадабызның иң тыңнак кызларыннан. Иң матур, иң шибәр, иң акыллы, иң талантлы кызларның берсе. Икесе. Менә Айваз, без чыгабыз да җырчыларны мактыйбыз, чыгабыз да мактыйбыз. Мактамыйча хурлап торырга кирәк дип уйлыйсың әле аларны? Юк инде. Мин алай талам кирәк булса. Юк инде, алай дип уйламыйм. Менә безнең дә бит бер җиребездә ким түгел алардан. Без дә уңган булганнар. Нигә безне беркем дә мактамый? Сен хәзер алып баручылар. Сораганда мактыйлар алар, сораганда. Зан күптән белеп алдым инде. Дөресен әйткәндә, Иркә, бу инде безнең алып баручыларның аянычлы язмышы. Ярыла, син әле бүген алып баручы ролендә беренче тапкыр. Үзең инде зарланып утырасың. Без гомер буе менә шулай. Гомер буе 40 яшьлек мужик кебек сөйләмәйме? Без сөйләп кенә торучылар бит. Гадәттә халык артистларны карарга килә. Аларга хозурланырга килә. Без сөйләп кенә торучылар. Алайса, озын-озакка сузмыйча алдагы җырчыларны чакырыйк. Әкият иленнән татар эстрадасына килеп кергән Лилия Гыймаддинова. Һәм немец бабасыннан музыка серләренә өйрәнгән Илназ Бах. Kızlar, kızlar, yıldızlar, nige bulay şibersiz? Üze, üze, ümitlerini, bizning kebek yigitlerini yalındırıp yürüdesiz. Yigit, yigit, yigitler, anlamasız bir qayşan. Bizni bulay şiber etib, siz yalınıp yursin deyib, Xudoy o'zi yaratgan. Bu dünyanın kanunu, gülkisi şey yolumuz. Siz bulmamış günler uzmay, sizden başka yaşar bulmay, yanınızda buluruz. Bu dünyanın kanunu, gülkisi şey yolumuz. Siz bulmamış günler uzmay, sizden başka yaşar bulmay, yanınızda buluruz. Kızlar, kızlar, yıldızlar, dünyalar bir düzgere. Gelir bir gün, dilmirdir biz, siznin kebek biz yürürüz, yalındırıp sizlerge. Yigit, yigit, yigitler, kızlar yazmaz yolundan. Yaratsam men bir yigitni, qarashlari o't kebekni, ışqındırmam qo'limdan. Bu dünyanın kanunu, gülkisi şey yolumuz. Siz bulmamış günler uzmay, sizden başka yaşar bulmay, yanınızda buluruz. Bu dünyanın kanunu, gülkisi şey yolumuz. Siz bulmamış günler uzmay, sizden başka yaşar bulmay, yanınızda buluruz. Kızlar, kızlar, yıldızlar, anlayalmısız haman. Gerek bulsam, ut bulurmun, yalınsam da yalınırmın, aşık etmi tutamam. Bu dünyanın kanunu, gülkisi şey yolumuz. Siz bulmamış günler uzmay, sizden başka yaşar bulmay, yanınızda buluruz. Bu dünyanın kanunu, gülkisi şey yolumuz. Siz bu jirmin enileri, Siz bu jirning atiylari,
Лилия Гимаддинова. Mana hayırlı kеш, исәннәрмесез, хөрмәтле тамашачылар, казанлылар, кайткан, килгән кунаклар. Әле генә сез тыңлап киткән җыр, менә шулай җегетләр белән, кызлар белән аулак өйдә җырлап, матур иттереп, кызлар, егетләр, шундый менә ничектер дуслык турында язылган җырларның, шундый тематика язылган җырларның берсе. Инде чиратта барлык шушы залда утырган парлыларга бәхетле гомер теләп, чираттагы җырны җырлап китәс килә. Парлы гомер генә бәхетле. Һәм инде әлбәттә шушы концертны үзем янына чакырасым килә, үземнең малайның әнисен һәм малайны Гүзәл Идрисова һәм Камил Бах. Бәхет бит ул очып йөри диләр, кем очканын аның күргәндер. Минем дә бит гомер буе көткән, сөйгән ярым бар ул бердән-бер. Пар канатлы булу кирәк бит ул, парлы гомер генә бәхетле. Һәр кешегә бар бәхетлелек, бәхетләре булсын тәхетле. Пар канатлы булу кирәк бит ул, парлы гомер генә бәхетле. Һәр кешегә бар бәхетлелек, бәхетләре булсын тәхетле. Кинәт кенә әгәр гашык булсаң, бәхет тудысын ми ул җанына. Парлы гомер генә матур гомер, ай кояшта парлы җиһанында. Пар канатлы булу кирәк бит ул, парлы гомер генә бәхетле. Һәр кешегә бар бәхетлелек, бәхетләре булсын бәхетле. Гашыкларга яңгыр яуган чакта, күкләрдә языла язмышлар. Бәхетлеләр генә гөрләп яши, син булганда җирдә яшәү бар. Пар канатлы булу кирәк бит ул, парлы гомер генә бәхетле. Һәр кешегә бар бәхетлелек, бәхетләре булсын бәхетле. Пар канатлы булу кирәк бит ул, парлы гомер генә бәхетле. Һәр кешегә бар бәхетлелек, бәхетләре булсын бәхетле. Бакаларына булу кирәк, балыгына бәхетле, хакасыга бәхетле, бәхетләре булсын бәхетле. Пар канатлы булу кирәк бит ул, парлы гомер генә бәхетле. Һәр кешегә бар бәхетлелек, бәхетләре булсын бәхетле. Пар канатлы булу кирәк бит ул, парлы гомер генә бәхетле. Һәр кешегә бар бәхетлелек, бәхетләре булсын бәхетле. Һәр кешегә бар бәхетлелек, бәхетләре булсын бәхетле. Бәхетләре булсын бәхетле.
Bak, İlnaz bak, güzel bak, hem Belekeş, Kamil bak. Menimçe işe tugul, mında da dürtev kebek. Bek zo'r rahmat. Молодцы. Bek zo'r rahmat. Go'zal. İlnaz. Ham Kamil. Kel bunda. Kamil, konfet berediler mında. Hayır, kim bilesin diyor. Yok. Bek zo'r rahmat. Onun dressirovkasına zap vakit uzun ha. Sen hani şey? Kiradızmı? Şey işemiz. Kasıpka kiradızmı? Kileler Allah Hayda bilsin. ketdik. Bek zo'r rahmat. Paka. Baklar ailesi. Baba bak kıskaça aytkanda. Sen bu 9. Moy salyutuna aşap gittin. Baba bak mı kıskaça şoyrap la bitin. Yok, mana kay bir jırçılarının şaptadagi isimleri, familiyalарын çektirdigi jırga, kiyge yatıp turgan kebek mana ihtibar kim var? Yok, benim bir de ihtibar etkenim yok. Min şaptır. Gel ihtibar ta mesela illala cin vadilere. Eyda özün sahneye çakırıyık ali. Alдағы jırçılarımız Dilere İlaldinova hem Ruslan Kiramuddinov. Turmayı kısıtırgan jirede Üze şakıra, üze koşa Koliye baro sılvan irgen Şıkmayı sızırgan jiregen Şitten aşağı şıkanı jatıda Ürebeğe abınadım Minutum ay seğetiyim Valiye banu salvan irgen Üzülüp sağınadım Ruslan Kiramuddinov. Dilera İlaldinova. Rahmat bek zo'r. Xayrli kech esamisiz, hurmatli tomoshachilar. Sizga barchag'izga da ko'tarinki kayflar tilab, shiratdagi jirimni boshqarishga sahnada do'stimni chaqirasim kelar. Rahim etib qarshi oling'iz. Rishod Fazli Ahmedov.
Uçraştık biz yeşillik bakşasında Hıdayı birdi bəxit almasın Tigiz itib bülüdük bəxit kürdük Ukenişke deyip kalmasın Bir-birini anlap hürmet itib Süyüp yaşavlarga nicide Yaşı gelli jirde süyüp bizde Dik bəxitli yaşı kişirde Suyup duymaz nazlı yarım bitsin Min de senin yazgı turgayım Ortak hisler dibe iki yürek Belip dibelerdir mügayyım Bir-birini anlap hürmet itib Süyüp yaşavlarga nicide Yaşı gelli jirde süyüp bizde Dik bəxitli yaşı kişirde Biz kavuşkan tevgi matır dünler Ömür boyu zata barsınlar Məxəbətnin nazlı gülləri də Süyü baxşasında qalırlar Bir-birini anlap hürmet itib Süyüp yaşavlarga nicide Yaşı gelli jirde süyüp bizde Dik bəxitli yaşı kişirde Bir-birini anlap hürmet itib Süyüp yaşavlarga nicide Yaşı gelli jirde süyüp bizde Dik bəxitli yaşı kişirde Dilara İlaldinova. Ришат Фазли Ахметов. Менә шундый матур дуэт. Далматинец. Ришат, китмә, китмә, китмә. Китмә, Ришат. Китмә, китмә, сандугач. Бу сиңа. Бу сиңа Ришат. ВДВ сила дип әйттеләр дә сиңа шәшә бирделәр. Хәзер шимәлла хоп итергә тиештең. Içinde telefon номері, еме? Менә шундый матур. Шундый матур дуэт күрдеңме? Далматинец һәм ВДВшник дип атадым мин әлеге дуэтны. Смотри, шыққашыл сүзлер үшін. Мин тизрәк сызамын. Bir-iki алдағы түшіңді сұрамасын. Қазір сәхнәгә шығашақ біздің жыршыбыз көптен түгел генә дәу әни статусына ие болды. Менә 2 атна элек кенә. Ну безнеңчә гади итеп әби була инде. Я. Ну карап торышка кая әби дип әйтәсең инде. Фигура, үзе дә теге кызлар кебек кенә ие. Алайса кыз әби? Бу яхшы алсын үзләре үз гаиләләрендә билгеләрләр. Безнең эш аланы әлбәттә инде чакырып дәшү бу сәхнәгә безнең популяр җырчыбыз Татарстанның атказанган артисты Гөлдания Хайруллина. Һәм янәдән Ришат Фазли Әхмәтов. Киттегә тизрәк хәзер чыгып.
Yansın yürek evirilsin kara kömürge İkimiz dik birge bulayık birge ömürge İki yürek udurak mengende ürge Direk ulup yaşık canım birge ömürge İki yürek udurak mengende ürge Direk ulup yaşık canım birge ömürge Sen yanında bulsan irkem armam birde Sen mineke min sineke birge ömürge İki yürek udurak mengende ürge Direk ulup yaşık canım birge ömürge Girmesin bizning oraga g'aybetde kirge Şaşıbız şaşke beylensin birge ömürge İki yürek udurak mengende ürge Direk ulup yaşık canım birge ömürge İki yürek udurak mengende ürge Direk ulup yaşık canım birge ömürge İki yürek udurak mengende ürge Direk ulup yaşık canım birge ömürge İki yürek udurak mengende ürge Direk ulup yaşık canım birge ömürge Direk ulup yaşık canım birge ömürge Татарстаннан атказанган артист, популяр жырчыбыз Гүлдания Хайруллина. Һәм Ришат Фазли Әхмәтов. Гүлдания Хайруллинаны котлыйбыз бүген кызыл диплом алуы белән. Әйе, дуслар. Шуннан да, алайса мен Ришат турында айта алам. Гөлдәния Хайруллина кызыл диплом алган, ә Ришат дембилнулса. Ничек, ә? Дембилнулса. Дөресме? Ошаган Белмим, бит. армияга барган, Ошаган. ошамаган. Бердә. Булат, сиңа бер сорагым бар иде. Әйдә. Гаиләле кеше буларак, тормыш иткән кеше буларак, идеаль гаилә нинди булырга тиеш? Аның сыры нидә? Сиренде дип әйтә алмыйм инде, мәсәлән, идеаль гаилә шундый була ул теге. Хатыны иренә: "Кадерлем, бар инде дусларым белән бераз сыра эчеп кайт" ди тегесе. Юк, юк, бераз гына соңрак идәннәрне җуып бетерәсем бар әле ди. Шулайрак була. Алайса, менә шушы сорауга җавап биреп кара әле. Көн сайын ире өенә сөенеп кайтсын өчен өйдә нәрсә булырга тиеш? Ансын әйтә алмыйм, менә идән сөенеп чыгып китсен өчен инде аның тошчысы булырга тиеш. Алайса, хәзер сәхнәгә чыгачак Ират бик бәхетле. Беренчедән, аның өендә тату гаиләсе һәм теленнән бер дә төшмәгән тошчысы бар. Тошчысы бар аның. Аңладыңызмы инде кем турында сүз бара? Әйе, диләр. Башкортстанның атказанган, Татарстанның халык артистлары булган Зөлфия һәм Җавид Шакировлар каршы алыгыз. Улым куйдым билләреңә, сарылдың иңнәремә, сарылмадың иңнәремә, сарылдың йөрәгемә, йөрәгемне
жанға сызылай, алсаң ол инді дейдім, ғұмірлікке көңілімді, алсаң ол инді дейдім, ғұмірлікке көңілімді, алсаң ол инді дейдім. Sınaulu yıllar geçildi, anlaştık, adaşmadık. Adaşmaz için yıllarda sevde aldaşmadık. Anlaşı dolu gözlerge ürelip parayaldık. Yazmış bir gen var ömrünü akladık, aklayaldık. Yazmış bir gen var ömrünü akladık, aklayaldık. Süz kaldırmadık arağa, gaybetler kirmesinge. Senin yürek, Benim yürek avurdu bilmesinge. Avurtturmadık yürekini, avurluklar bolsa da, sağlanışıp uyalmaybız, ömür birge uzsa da. Sağlanışıp uyalmaybız, ömür birge uzsa da. Üter yaşlık gelir farklı, gelir de jiter kibik. Şul yaşta da yaratışıp ömürler üter kebek. Sevip gitmesin idi de ömür bitmesin idi. Soңғы günlerime kadar sensiz ütmesin idi. Sevip gitmesin idi de ömür bitmesin idi. Soңғы günlerime kadar sensiz ütmesin idi. Soңғы günlerime kadar sensiz ütmesin idi. Sensiz ütmesin idi. Sensiz ütmesin idi. Sensiz ütmesin idi. Бек зор рахмат. Бик зур рәхмәт, дуслар. Зөлфия Шакирова. Бик зур рәхмәт. Әле сезнең өчен Башкортстанның танылган шагыйре, композиторы Азифа Нагаева сүзләренә һәм көенә язылган "Гомер синсез үтмәсен" дигән җырыбызны бүләк иттек, дуслар. Тагын да яңа дуэтыбызны сезгә бүләк итәсебез килә. Бу җырыбызның сүзләрен шулай ук Башкортстанның танылган шагыйре Радик Хакимьянов язган, көен шулай ук Башкортстанның һәм Татарстанның иң яшь популяр композиторларыннан берсе Илдар Низамов язган "Килеркәм мәңгегә". Әле ди тылсымлы
мәхәббәт хакына хыялда ошамын ашкыны күкләрнең җиденче катына көтәмен үзелеп дилмәрәм сагындым кулларың җылысы килергәм киленде мәңгегә кадерләп сөюнең алысын көтәмен үзелеп дилмәрәм сагындым кулларың җылысын килергәм киленде мәңгегә кадерләп сөюнең алысын Гел көтәм килерсең әле дип Җилләргә, давылга карамый Язмышлар бәйләнсен, яз килсен сөюне рәнҗетү ярамый Көтәмен үзелеп дилмәрәм Сагындым кулларың җылысын Килергәм киленде мәңгегә Кадерләп сөюнең алысын Гел көтәм килерсең әле дип Киртәләр булса да кайгырма Ходай бергә үзе кушкан Гомергә гел бергә булырга Көтәмен үзелеп дилмәрәм Сагындым кулларың җылысын Килергәм киленде мәңгегә Кадерләп сөюнең алысын Көтәмен үзелеп дилмәрәм Сагындым кулларың җылысын Килергәм киленде мәңгегә Кадерләп сөюнең алысын Килергәм киленде мәңгегә Кадерләп сөюнең алысын Кадерләп сөюнең алысын Башкортстанның атка заманда Татарстанның халык артистлары, популяр җырчыларыбыз Зөлфия һәм Җавит Шакировлар. Мәхәббәт, гүзәллек һәм гармония үрнәге. Җавит һәм Зөлфия Шакировлар. Зөлфия һәм Җавит Шакировлар. Түгеләйтеп кайтып карыйбыз, вадә белән карыйбыз. Ошатмый калсалар, беребезнеке сайлап алырлар үзләре. Иң матур үрнәк гаиләләрнең берсе булган, шулай ук дәвәти статусында я әби бабаймы? Ренессанс кызлар.
Ренессанс дуэтлар, скрипкалар дуэты. Ренессанс! Ренессанс. Мен işi бәр матур кызлар, ойлап торам әле Булат. Башларына пример да бар. Ләйсән белән Иркә белән алып барган шушы ике кызны гына алып чыксак, пардан. Алдан әйтеп куям, мин сарасын сайладым. İkisi de sarı işi. Min yeşilim. Ничек карыйсың? Аяр кайсы. Ничек карыйсың син бу тәкъдимгә? Бик яхшы. Алар уйнап тора, без сөйлибез мәллә? Әйе. Иң Бу мөһиме теге безне яңа белмиләр. дуэт белән бу квартет булачагын аңласыз. Бакита юк, кирәк түгел. Бүген дуэтлар концерты, димәк дуэтлар гына булачак дип ышанып калабыз. Һәм әлеге мизгелләрдә без сезне тагы бер кат сәламлибез. Безнең иң яхшы дуэтлар концертының икенче матур өлеше башланып китә җәмәгать. Әлбәттә, әле сез моңарчы ишетмәгән яңа дуэтлар да булачак. Булачакдыр яңа, бәлкем этик уллы һәм әтиле уллы, апалы абыйлы, бәлкем әбиле, бәбиле шундый дуэтлар да булырга бик мөмкин. Әле кичесен ашыкмыйсыздыр бит. Юк, кара, ашыккан кешегә ашаганнар мен булай дип утыралар бит, хәлләнеп алар көтәләр. Көтүләре заяга узмасын Булат. Хәзер безгә Шаллы каласыннан килгән дуэт чыгачак. Кунакларыбыз, чынлап та инде. Танылып килүче яшь егетебез Илшат Хамадиев, һәм инде шулай ук танылган әтисе Ринат Хамадиев. Аршалыгыз. Ринат Илшат Хамадиевлар Яршаллы. Кие косыла ките шылы якка Түркүмнәре белән геле бергә Косылар ша әбез якын дуслар Сагынышып килде күршергә Косылар ша havalarda sızılıp kala senger yolları Asılar gibi güde, dizili güde Unutulmazlık yeşillik yılları Yazgı күкрәк тәүге шашкын хисләр Шул хисләрне искә кем алмас Саф хыяллар белән беркетелгән Яшьлек дуслыгыбыз югалмас Асылар havalarda sızılıp kala senger yolları Asılar gibi güde, dizili güde Unutulmazlık yeşillik yılları Asılar havalarda sızılıp kala senger yolları Asılar gibi güde, dizili güde Unutulmazlık yeşillik yılları Косыла киде каңгылдашы Яман сула
Bala көңіллер Қазылар қайты Ләкин кері қайтымас Біз кешірген матур бұл күндер Қазылар ұшақ Хаваларда сызылып қала Зәңгер юллары Қазылар кебі үте үте Ұмтылмасылық Яшілік йыллары Қазылар ұшақ Хаваларда сызылып қала Зәңгер юллары Қазылар кебі үте үте Ұмтылмасылық Яшілік йыллары Қазылар кебек үте үте Ұмтылмасылық Яшілік йыллары Зор рахмет. Зор рахмет. Зор рахмет, хөрмәтле дуслар. Ринат Хамадиев. Илшат Хамадиев. Зор рахмет, хөрмәтле дуслар. Шундый жылы алкышларыгызга. Менә инде без улым белән һәрбер концертыбыздан тагы да чираттагы җырыбызны калдырганыбыз юк. Чөнки менә шу матур язлардан соң матур җәйләр җитә. Якын дустыбыз бүгенге көндә инде безнең арабыздан китеп барса да, әмма ләкин аның күпме җырлары, моңнары калды. Рөстәм Хайруллинның якты истәлеге булып яңгырасын. Сезгә барыгызга таныш булган җырларның берсе. Әйдәгез бергә җырлыйбыз. Җиләкле җәй. Җырлыйбызмы? Бейбіз мұсың? Әйдә olur. Яшьләр балдырамай. Oyunlar arasına Kilgen idim şilekке Uçradında aşık ettin Yalgın saldın yürekке Şilekli şeylerin Unutalmamın yemin Tıyamın irinlerini de Aynı şilekli demin Şilekli şeylerin Unutalmamın yemin Tıyamın irinlerini de Aynı şilekli demin Şia ikev Damga kadar sirleşti Yaratan deyip etken idim Arayınlar kınleşti Şilekli şeylerin Unutalmamın yemin Tıyamın irinlerini de Aynı şilekli demin Şilekli şeylerin Unutalmamın yemin Tıyamın irinlerini de Aynı şilekli demin gibi tatlı bulsun ömürge Şavlayıp durmuş urmanında Barbayınlarday birge Şilekli şeylerin Unutalmamın yemin Tıyamın irinlerini de Aynı şilekli demin Şilekli şeylerin Unutalmamın yemin Tıyamın irinlerini de Aynı şilekli demin
şeylerin unutalımamın yemin Duyamın irinlerini de payın şile gidemin Şilekli şeylerin unutalımamın yemin Duyamın irinlerini de payın şile gidemin Şilekli şeylerin Eydegiz birgeler. unutalımamın yemin Dünyanın irinlerini de aynı şile gidemin Şilekli şeylerin unutalımamın yemin Dünyanın irinlerini de aynı şile gidemin Dünyanın irinlerini de aynı şile gidemin Dünyanın irinlerini de aynı şile gidemin Әтиле улы Хамадиевлар. Ринат һәм Илшат Хамадиев. Зур рәхмәт. Менә шундый алар, талантлылар, шаллылар. Илшат һәм Ринат Хамадиевлар. Шаллы. Концертыбызның спонсоры Шаллы КамАЗ. Менә Иркә уйлап торам әлеме? Синең дә кызың буйга җитеп, сез дә бит рәхәтләнеп кызыгыз белән бер төсле киенеп, менә шундый әниле, кызлы дуэт ясап чыгышлар ясап йөри алыр идегез. Юк шулай ваз. Минем кызым җырламый. Менә монысы жалко, конечно. Ни өчен? Уйлап торам, сез татар эстрадасының менә дигән Пугачевасы белән арбакайтысы булган булар идегез. Но әлегә дә жалко түгел. Пугачев белән Галкин тоже нормально. Монысын киләчәктә Ходай үзе күрсәтер. Әйдә без киләсе җырчыларны чакырыйк. Җырчылар чыннан да бик күркәм, барыгызга да таныш, ирле хатынлы. Лютия Мусина һәм Рөстәм Закиров. Bizge süyüdüle gitti Barak kışlar gibi tabıştı Birbirlerin taba yaraklanlar Biz bitmine şulay kavuştuk Mini bəxtli bulur idim əgər Seni bəxtlərdə yaşatsam Gülə gitsəm sinan nazlarına Süyümdə seni yaşarsam Kemin sineke bolar Siyugen inglik vergeler Urtak Dileklerde biriktir Durmuşumuz bulsun tügeler Min bəxtli bulur idim Bəxtlərdə yaşatsam Gülə gitsəm sinan nazlarına Söyüvümdə seni yaşarsam Yaratunun varlığına İndi bugün yürek ışanığa
şunday yaradaman Süyü varlığına ışanan Min bəxtli bulur idim əgər Seni bəxtlerde yaşatsam Bule gitsem sinan nazlarına Süyümde seni yaşatsam Min bəxtli bulur idim əgər Seni bəxtlerde yaşatsam Bule gitsem sinan nazlarına Süyümde seni yaşatsam Bule gitsem sinan nazlarına Süyümde seni yaşatsam Süyümde seni yaşatsam Lucia Musina. Рүстәм Закиров. Hayırlı kеш, hürmetli dostlar. Әлегенә җырлап үткән җырыбызның авторларын әйтеп битмәкче булам. Халидин Әхәтовның Вазих Фатихов сүзләренә иҗат иткән җыры "Сөю барлыгына ышанам" дип атала. Киләсе җырыбыз инде Габдразак Мингалиевның Роза Каримова сүзләренә иҗат иткән җыры "Яшигәле, яратышып яшигәле". Bizning ko'ngil bo'lsin uchun hurmatli tomoshabinlar, qo'l chava olib o'zini. Oy ishtasi kelar. Яшәргә безгә җирдә, уенны да, ялгышны да, язмыш кичерми бердә. Ялгыш чабыш шул кайвакыт, йөрәктә телгәләнә, тынычландыра күңелне, сабырлык түзем генә. Яратышып яшигәле, татулык бәхет белән, ömür биргән бер генә, яратам сине илгән. Яратышып яшигәле, татулык бәхет белән, ömür bиргән бер генә, яратам сине илгән. Бер-береңне хөрмәт итеп, яратып яшик җирдә. Уйнап түгел ялгышып та, авыз сүз әйтми бердә. Күңел тынычлыгы белән, җан тынычлыгы кирәк. Алдагы көннәрдә булыйк, бер-беребезгә терәк. Яратышып яшигәле, татулык бәхет белән, ömür биргән бер генә, яратам сине илгән. Яратышып яшигәле, татулык бәхет белән, ömür биргән бер генә, яратам сине илгән. Яшәргә безгә җирдә, уенны да, ялгышны да, язмыш кичерми бердә. Ялгыш чабыш шул кайвакыт, йөрәктә телгәләнә, тынычландыра күңелне, сабырлык түзем генә. Яратышып яшигәле, татулык бәхет белән, ömür биргән бер генә, яратам сине илгән. Яратышып яшигәле, татулык бәхет белән, ömür bиргән бер генә, яратам сине илгән. Люция Закирова. Рүстәм Закиров.
Люция Мусина Закирова. Татарстанның ат қазанған артисті Рүстем Закиров. Мусин түгел, просто Закиров. Люция Мусина Закирова, Рүстем Закиров. Білесің ме, Ирке, менә хәзер сәхнәгә шығашақ, җырчыга яшь вакытта шигән хатыны болай дигән. Улым, син тормышыңдагы эшләгән бөтен акчаңны хатын кызларга гына сарыф итәчәксең дигән. Һәм шуннан да шигән әйткән түгел булган. Аның бүгенге көндә хатыны һәм 2 кызы бар. Мин яфрак, син чәчәк. Ләкин кайсысы яфрак, кайсысы чәчәк, әлегә билгесез. Хәзер инде сәхнәбез түренә, хөрмәтле дуслар, шушы күркәм концертны безнең белән бергәлектә алып барган һәм әлбәттә инде үзләре дә матур җырлары белән сезне сөендерәчәк. Татар радиосы диджее, танылган алып баручы Булат Байрамов, Ләйсән Гимаева. Her gülünde üz şeşegi var, tabiat şuna күнеккән. Biz de bir tabiat balası, tabiat gülü irken. Бар килгәннәр булар дие, сыкмасын башкалары да. Мин яфрак, син чәчәк булып, тибрәлик бакчалары да. Бар килгәннәр булар дие, сыкмасын башкалары да. Мин яфрак, син чәчәк булып, тибрәлик бакчалары да. Шуңа күбрәкәм без дә бит таң нурларыннан бу җиргә инде иркәм. Бар килгәннәр булар дие, сыкмасын башкалары да. Мин яфрак, син чәчәк булып, тибрәлик бакчалары да. Бар килгәннәр булар дие, сыкмасын башкалары да. Мин яфрак, син чәчәк булып, тибрәлик бакчалары да. Her җирнең дә үз көе бар, бишәр белән тормыш күркәм. Тормышыбыз күркәм булсын, барлап җырлык без иркәм. Бар килгәннәр булар дие, сыкмасын башкалары да. Мин яфрак, син чәчәк булып, тибрәлик бакчалары да. Бар килгәннәр булар дие, сыкмасын башкалары да. Мин яфрак, син чәчәк булып, тибрәлик бакчалары да. Мин яфрак, син чәчәк булып, тибрәлик бакчалары да. Мин яфрак, Мин чәчәк булып, тибрәлик бакчалары да. Зур рахмат. Ләйсән Гимаева. Һәм Булат Байрамов. Рәхмәт бик зур. Айбас. Ессум миннән, яме. Рахмат. Ну, бер җырлаган җыршадымы?
Bu шынапта инде яңа жыр дип уйласагыз бер дә яңа жыр түгел, бәлкем яшьләр белмидер, бу инде 80нче еллар ахырында чыккан Гөлшат Зәйнәшева сүзләренә Фирза Рабый Муртазин иҗат иткән җыр. Ләкин ул аны үзе баян белән башкарган җыр, һәм инде ул җырны әйтәм югалып тора, шундый югалып тора ул җыр. Югалмасын өчен аңа яңа сулыш эрергә булдык. Матур килеп чыктымы? Ну, рәхмәт инде, рәхмәт. Әле шынапта беренче башкарубыз, зур рәхмәт алкышларыгыз өчен, җылы карашларыгыз өчен һәм инде җырлаган тагын бер җырны җырлыйк инде. Ашыкмасагыз. Матур сүзләр. Популяр җырчыбыз Ләйсән Гимаева белән. Аның янында хәтта мин дә җырчы дип әйтергә була. Хош тырнаклар эчендә булса да. Әйдә. Сез кул чабасында җырлыйбыз. Dünyalarına anlattı, soğukta da şaşak tuttu. Yanıma kilesin, seni sağındım degen bulasın. Gözüme karap durasın, tek yaratam demeysin. Matır sözler bilmeysin. Матур сүзләр мин белмимме, әйтеп күрсәтим сөйлимме. Алтыным иркәм җаным, алмым хөрмәм бердән берем, якты җаем тиңсез гөлем, яниләр әйтим тагын. Дөнья буйлап эзләсәм дә, синдә ярлар табылмас. Эзләргә дә кирәк түгел, синең кебек яры булмас. Синең әтиң, үз тиңем, гомерлек ярым минем. Әйтмәсәм дә сизелә бит, күренә бит, мәхәббәтем күзләрдән. Бик кабатла син тагын бер туя алмыйм, мин барыбер синең матур сүзләрдән, җылы назлы сүзләрдән. Бәгырем минем җанымда син, сөеп туймаслык ярым син, иркәм минем акыллым. Иң кадерлем син генә, тик гомер юлым бергә үтик, көмешем син алтыннан. Дөнья буйлап эзләсәм дә, синдә ярлар табылмас. Эзләргә дә кирәк түгел, синең кебек яры булмас. Синең әтиң, үз тиңем, гомерлек ярым минем. Дөнья буйлап эзләсәм дә, синдә ярлар табылмас. Эзләргә дә кирәк түгел, синең кебек яры булмас. Дөнья буйлап эзләсәм дә, синдә ярлар табылмас. Эзләргә дә кирәк түгел, синең кебек яры булмас. Синең әтиң, үз тиңем, гомерлек ярым минем. Татар эстрадасының иң танылган пары. Менә дигән ир белән хатын һәм әти белән әни. Булат Байрамов, Ләйсән Гимаева. Зур рәхмәт. Зур рәхмәт. Зур Хасан, рәхмәт. Мондый тамашачылар булганда яңа дуэтлар да яздырырга без әзер. Булат Байрамов һәм Ләйсән Гимаева. Булат, мин синең кебек була алам любой вакыт. Ә син инде минем кебек була алмыйсың. Алла сакласын дигән сафласыгыла тикер. Мин шулай димим. Теоретик рәвештә. Менә карап тордым да, бик уңган хатын синең. Бик уңган хатын Булат. Мактайды. Ник дигәндә, Ләйсән сине җырларга өйрәтте. Ә син Ләйсәнне һаман мәсәкчеләргә өйрәтә алмыйсың. Ярый әле ансы. Хатын биючи түгел, шуңа синеп туя алмыйм, битеп яшәр яту.
Былай жырға түзерге бұл әлі. Бейсіп Успобысыңа. ешесе ауыр болыр, иә. Дұрыс айтасың. Нешексің хәлләрің кетті бұғай? Аллаға шүкір тамақ кепті біраз. Ауыр екен жүрші. Ұлшы сиерге. Нәрсе уақытында Дұрыс айтасың. мен ғұмән түгі ғой. Шираттағы жыршыларына иғлан етеміз. Мен айтам, Шираттағы жыршылар бик яш пар. Пар деп алар пар түгел, ләкин менә бүген концертта алар пар булачак. Кемне эзлисең? Ләйсәнеңне эзлисең әле тагын? Йо. Мен ишарәләрендә теге. Сурда перевод күрсәткән кебек көтәләр. Икесе дә Микрофонны бирәмме? нәрсә сорыйлар алар? Яхшы аңладым. Микрофонны бирсәң әле булат синекенде. Минеке бит вокалистлар микрофоны. Син менә бай Әлләрнең янында алып барышларына микрофоны түгел. бер генә сорау борчый аласың. Әйдә. Мин бу концертта алып кына барам. Ә син алып барган өчен җырлаган өчен акча аласыңмы? Әлбәттә, айбас аңлашылмый. Мин бит инде синнән үзең әйттең, картырак. Алайса син җырлыйсың, Миңа ләйсән за җырлый. выслугу летта түлиләр әле. Иркә җырчы, мин генә монда теге алып баручы ганаларына эшләүче. Ярар, әйдә үзең иғлан ит алдагысы. Син әле яшь, иғлан итеп мин аны берсен генә күреп торам. Димәк, яшь башкаручыбыз мин алайга китәме? Әйдә. Тапшырам хәзер. Биек тау кызы. Үзе дә инде яшь булуына карамастан группасы бар. Ну, балалардан торган группасы. Үзе дә укытучы ул. Ул үзе генә җырлап түгел, инде үзенең белемен балаларга да хәзер бирә. Шундый игелекле эш башкара. Татар эстрадасының киләчәге өчен. Алина Даутова, Рәсим Фасихов. Сезнең көчле алкышлар. Яратуны берни җиңә алмай, яратмаган кеше бәхетсез. Ярый әле гашыйк итәлгәнсең, минем белән бергә китәлгәнсең. Син булганда яшәү тырыжырда. Син булмасаң шундый күңелсез. Яратмыйча сине мөмкин түгел. Карашыңда гына күпме наз. Рәхмәт сиңа, янда булган өчен. Син бирәсең миңа яшәү өчен. Яратмыйча сине мөмкин түгел. Аңлатырга сүзләр генә аз. Яратудан торган гомерләрдә аяз булып атан һәрбер таң. Синең кочагыңда шундый рәхәт, яратканың өчен мең рәхмәт. Мин көн сайын сиңа гашыйк булам. Мин көн саен ныграк яратам. Яратмыйча сине мөмкин түгел. Карашыңда гына күпме наз. Яратмыйча сине мөмкин түгел. Аңлатырга сүзләр генә аз. Яратмыйча сине мөмкин түгел. Карашларың җанны үтәрлек. Мин канатсыз идем, канат бирдем. Ялкынларга
kalıp yarat idi. Şirli jılıdırlık benim suyum, ömür boylarına yeterli. Yaratmışam seni mümkün tugel, karşımda gına köpmen az. Рәхмәт сиңа, Рәхмәт сиңа. Янда булган өчен. Син бирәсең миңа яшәү өчен. Яратмыйчам сине мөмкин түгел. Аңлатырга сүзләр генә аз. Аңлатырга сүзләр генә Алина Даутова. Һәм Рәсим Фасихов. Кем белә бит, әлегә берсе дә өйләнмәгәндә, кияүгә дә чыкмаган, бәлки нәкъ Килешеп. Рөстәм Закиров белән Люция Мусинаны игълан иткән кебек, Алина Даутова Фасихова дип әйтербез без алга таба. Көчле алкышлар әлегә парабызга тагы бер кадыслар. Концертның мәгълүмати ярдәмчеләре, менә бу җирдә син. Бүгінгі концертны оештыруда мәгълүмати ярдәм күрсәткән Татар радиосы радиостанциялар шилтәренә рәхмәт белдерәбез. Татар радиосы яхшы кәеф бездән башлана. Рәхмәт безгә, рәхмәт. Татар музыкаль телевидениесе, таныш йөзләр, якты төсләр. Тиздән һәрбер телевизорда. Бүген ТВТ, Литай, Казгорсеть, Дом.ру, Билайн кабель шелтәрләрендә һәм tmtv.online.ru сайтында. ВКонтакте сайтында Татар музыкасы аккаунты дуслашып, без дуслыкның кадерен бик яхшы беләбез. Сафра Казан ябык акционерлык җәмгыяте, җил давылга бириш мәслек тәҗрибә. БТА Казан акционерлык коммерция банкы мөмкинлекләрне берләштереп ди. ООО Карал Тур туристлык компаниясе сезнең онытылмаслык ялыгыз. Ресторан фестиваль дип әйтим алайса мин. Бәйрәм узыр өчен иң күңелле җир кемнәр татарча прекрасный место для проведения праздников. Җәү Шакиров әйтеп куйды. Интернет билет кассасы тамаша.ру. 116.ру мәгълүмати портал, көнне 116.ру порталы белән башла һәм керем бик оңашак. Интернетың булса инде. Әлбәттә. Казан 24 порталы без дөреслекне язабыз. Актуаль, оператив, шын хәбәрләр. Айвазның яраткан журналы Ялкын журналы. Урта һәм олы яшьтәге мәктәп балаларының журналы дигән. Булды укысый. Менә минем газет, безнең газет. Бу синең гәҗит дип сезнең Безнең гаилә гәҗите. Безнең гәҗит газетасы сәяси темаларга язучы кыю бәйсез басма. Рәхмәт. Шуның белән алкышларны алсак шушы спонсорлар өчен. Хәзер безнең күркәм сәхнәбездә Татар эстрадасының бүгенгесе һәм киләчәге чыгачак. Куркытасың син. Бүгенгесе Илһам Шакиров чыгачакмы әллә? Киләчәге. Киләчәге. Мин яхшымы? Булды. Булау. Киләчәгедә башлана шундай нәрсә борчылма. Миндә дарулары бар, бирермен. Хөрмәтле дуслар, әлеге мизгелләрдә Татар эстрадасының хәзергесе Раяз Фасихов һәм киләчәге Венера Фасихова. Көчле алкышлар белән каршы алабыз. Әтиле кызлы дуэт. Юк, алкышларга кирәк. Atam dedim, sen deşmedin, yaşın bulup
yaşladın Yanıp durgan küzlerini bir singine yaşladın Yanıp durgan küzlerini bir singine yaşladın İndi hazır kilmisen bir kulağına demisen Ay mehabat negesin bir de tanlay bilmisen İndi hazır kilmisen bir kulağına demisen Ay mehabat negesin bir de tanlay bilmisen Yine taşlar şimdiden, boy gitmez yarga cidden. Dimir kebek yüreğimne kağız yasap gülittin Dimir kebek yüreğimne kağız yasap gülittin Şimdi hazır kilmisen bir kulağına demisen Ay mehabat negesin bir de tanlay bilmisen Şimdi hazır kilmisen bir kulağına demisen Ay mehabat negesin bir de tanlay bilmisen İndi hazır kilmisen, Ay mehabat negesin Şimdi hazır kilmisen bir kulağına demisen Ay mehabat negesin bir de tanlay bilmisen Şimdi hazır kilmisen bir kulağına demisen Ay mehabat negesin bir de tanlay bilmisen Ay mehabat negesin bir de tanlay bilmisen Венера Фасихова. Браво дилер сиңа кызым. Менә хәзер буласы чыгышны алмаштырырга туры килде. Кызым ярар сәхнә артында торды. Шуңа күрә хәерле кич. Без Ринат Рахматуллин белән концертлар куеп йөргәндә бөтен нормальный җырчы кызларны урлап бетергәннәр икән. Безгә балалар белән җырларга калды. Бик зур рәхмәт аларга шундый канатлар куеп ишеп җибәргәнгә. Аллаһның рәхмәте, хөрмәтле тамашачым. Аглый белән таглый игълан иткәндә эстраданың бүгенгесе һәм киләчәге дигәндә мин уйлаганым Раяз Фасихов һәм Рәсим Фасихов дип игълан итерләр дип. Ну, ярар, ансы да дөрес, монсы да дөрес. Шуңа күрә үземнең яныма сезнең каршыгызга яңа җыр, яңа дуэт, энем белән энем үзе языпган көен Гөлнара Сабиров сүзләренә иҗат иткән җыры рәхим итеп каршы алыгыз. Рәсим Фасихов. Мәңгегә тугандай бу җиргә җыйганда тормышының бар ямен онытма югалган табылмый бирердәй булсаң да галәменә мәңгелек түгел бит берни дә беркемдә килмәгән мәңгегә югалды каш кайтара алмасын яныңда булганда кадерлә югалды каш кайтара алмасын яныңда булганда кадерлә
Кит ятқа көз түшіп бір күнні Өз ярың қалдырма өткенде Кем сиңа күш берер талшықсан Кем келер сені үзіліп күткенде Мәңгілік түгіл бейтерні де Бір кімде келмеген мәңгіге Yoğaltkaş koytara almasın Yanında bulğanda kadirle Yoğaltkaş koytara almasın Yanında bulğanda kadirle Yazlarını sağınıp Ömrünün aldından yegirme Vakit tap dostlarıga tuğalıga Bir kimde gülmegen mengige Mengilik tügül bir nide Bir kimde gülmegen mengige Kaş kaydara almasın Yanında bulğanda diriler Yoğaldı kaş kaydara almasın Yanında bulğanda kadirler Yoğaldı kaş kaydara almasın Yanında bulğanda kadirler Yanında bulğanda kadirle Рәсим Фасихов. Бик зур рахмәт. Бик матур җыр язгансыз, брат. Бер яңа җыр җырлыйм сезгә һәр гомердә ишетмәгән. Үзем дә беренче тапкыр бүген җырлыйм, каушап та торам. Ишеткәнегез дә юктыр. Яз турында сириннәр, сириннәр, сириннәр. Әйдә бергә җырлыйк инде. Язны китерик. Туйдырдымы буран, кышлар дуслар? Эх, яз киләйде! Хоп! Yazlar elle salkın kiygengemi Şeşek atmay bayıl sirinler Sun ışraştık bilmeyim sebeplerin Sirinlerim anı sır diler Haydi bir gelip Sirinler, sirinler, sirinler Siz bulğanğa söyünem Sirin tuttuk düşlerimde Malades Kilesin sin bir günem Sirinler, sirinler, sirinler Siz bulğanğa söyünem Sirin tuttuk düşlerimde Kilesin sin bir günem Hadi güzel bir geçelim dostlar bu yamacını Bana xətli yazlar irtələdi Жылы келді майның күннәрі Сирин қошып жүрдік икәу бірге Ортақлашып болған сірлеріне Сириннәр, сириннәр, сириннәр
Сиринлеріні ойлап язмыш юрим, Сиринлерді барлық үмітім. Шәшәк атқаш тәмлі хуш исләрі, Таратырлар сірінің түйіні. 12 бірге сөйлейміз. Рахмет, сіз бұлғанға сүйінем, Сирин тұттып түшлерімді. Келесің сен бірігінем. Сиринлер, Сиринлер. Әрішеп жырланыз. Мына Ильназ Бахайтнышын жырының қосап отырған жерін. Нүкі 12 бір яқшылық. Яз келе мына қазір, яз келе кеттік бірге. Сиринлер, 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 Сіз бұлғанға сүйінем, Сирин тұттып түшілерімді. Келесің сен бірігінем. Тағы бір келіп. Сиринлер. Рахмет. Сіз бұлғанға сүйінем, Сирин тұттып түшілерімді. Келесің сен бірігінем, Сирин тұттып түшілерімді. Келесің сен бірігінем. Бұлай бұлса яз келе, манасы 12 сәлі ұрмағандар екен. Апалар жүрісіміз Раяз Фасихов. Бек зор рахмет. Өзі. Раяз, бізді өпкелеткен кішінің башына мөгіз үсә дейлер, дұрыс екен. Бізді башқа өпкелетме. Мен сені тұтып қинарайым да, өсәрі ол сен мөгіз иге жердегі. Раяз Фасихов шамағат. Бек зор рахмет, ағылы тағылы. Фасиховлар ғайласын бірәм-бірәм сәхнеге ташышы Раяз Фасихов. Бек зор рахмет. Yok, şuna tam müzikal gayrede olsun. Bütün ise bayan mı, bütün ise kolayda mı ne? Bütün ise jırlı. Dağlarına da kuşken. Vay. Молодец. Esa Yok, qalıb kızın qoyduğunda. nasıl sileme geleyim de gelme. Seni şattılar alar. Minsilerge değiş mi hazır? Sikserге тиеш қазір. Hep sileme. Sketch'ürele, sketch'ürele. Yine bütün dedi. Rayazdan қорықтың сен, көрдің мен сені? Атқасыздан. Yok, inte Rayaz'ın diye silemek şey mi dedim seni görüp. Aman kuran öteki barmağında baldak yok mu dedim ilensin seni de Rayaz'dan köpek. Kişkene vinirçikalarına çıkıp jereri yanında. Yok. Alıp çıkarıyın uzun münetteki bilgenlerini irettiriyin. Uzundan sen kaldırırın olmarşı. Венерочкалар десең, әсен қайым бәлкім менен венерочкалар түгіл, венерчиклар бұлар. Венерчиклар. Малай. Слушай, венерчикларға қалым әлі венерчик каяма. Венерчик бүгін иркеніке. Нешеге иркәнеке венерчик болсын? Иркәнеке Артур. Артур аның ире. Қағаз дешілай бүгінге дуэт жырлайды. Дуэт. Алайса шақырайық өзі? Ирке білен Венер. Жамағат, күшті алқышлар бәлін қаршы алабыз. Сәхнемізде Ирке һәм Венер Салима. Hoppa! Қазан қойверсene! Ялқынан яралған, нұр болып таралған, неден соң не güzel қатын қыз. Аңласаң синяны, аңларсың дүнияны, өтмәсләр өмірің кеш ялғыз. Омтылык биекке, ашығык бәхетке, уздырмык біз бушқа ғұмырны. Уйларда уйланған, жырларда жырланған, юғалтмык яулаған
Ирке! Венер Салима! Оба. Венер Салима! Hayda şık. Şın Tatar yigiti. Ermen yigiti tugel. Şın Tatar yigiti. Venier Salimov. Молодец. Бик рәхмәт. Инде менә киләсе җырымны җырлар алдыннан тиз генә бер кичкенә генә тарих сөйләп үтим әле. Менә мин инде Аксубай якларында туып үскән кыз, гади генә гаиләдән. Инде әнием гомере буена доярка булып эшләгән, әтием тракторист. Менә әнием гомере буена җырчы булырга теләгән. Тик хыялы чынга аша алмаган. Шул сыерлар янында гына җырлап йөрдем инде кызымды. Дип мине үстерде инде ул. Ничек булса син минем хыялларымны чынга ашыр инде. Син җырчы бул инде дип кичкенә вакыттан ук мине шулай итеп әйтеп үстерде. Инде әниемә хәзер 60 яшьтән артык, 61 яшь, шуңа күрә инде яше Аллага шөкер генә. Соң булса да уң булсын дип, аның белән менә бер җыр эшләгән идек. Бүген сезнең алдыгызга әниемне авылдан алып килеп, менә дуэтлар концертына чакырдылар да инде. Әниемне алып чыгарга уйладым әле. Сез зинһар өчен китекләр булса, нәрсәдер дөрес эшләмәсә, әнием зинһар өчен алданып гафу итегез. Ул бит авыл кешесе, зур сәхнәдә җырлаганы юк аның. Әнием, әйдә әле. Әнием. Тагын бер кат. Әйдәне монда кил әле. Тагын кайчан киләсең әле Казанга? Шунда күреп калсыннар. Ой, әни, туктале. Әнием, туктале. Кил әле. Моның хәле бик сырагач,
Bir gene kuplет халық бірер жырын жырлап көрсетейді. Халық басты. Yeşil aratlar kiyen jaralap gittin. Kemeş kıngıravılı paratta minesi gelip zatıp kaldım sine bedrelenip üsken narahata. Minni Beder, Min Şakirova bola ol. Есіңізде қалдырыңыз міне, шындай жершені. Бегіз рахмет, алқышларыңыз үшін. Бегіз рахмет. Енді мен әйте сөздерін де ұныттым. Айырым келер біз әлі. Жырларға. Келер сізге ме, Алла берса. Енді міне, бұл концерттің бөліші Мишерлер блогы деп әйтсем де бола. Бізге вақыт берділер әлі мұнда. Артығы білен шыңа көре. Тағын бір Мишерні шақырасым келе. Ринат Рахматуллинны. Sen yalğız, min yalğız, kütesin kurresin. Minim de özülü, kütkenni bilesin. Sabırlık yürekte başka yok şara. Bizni ayırıp durgan yırakla bir tara. Süyüden süyüye, hislerden hislerine, birge buluruşum, varsında işlerine. Hıyaldan hıyala, haklardan haklarla, Gönlüm her mizgin, sen turgan yaklarda. Arada zor yollar şakramlar. Bir-birimizni kütüp, üte aylar yıllar. Kirgine yanıma gerek mi sağışlar? Ötkenlerge qara jibermek yalğızlar. Süyüden süyüye, hislerden hislerine, birge buluruşum, varsında işlerine. Hıyaldan hıyala, haklardan haklarla, Gönlüm her mizgin, sen turgan yaklarda. Kilgenmi bilemin, kütemin süyemin. Bəxitim, bəxitim, sindir ul diyemin. Mehabet sürür mü gönülde? Dünyamı bizisin
сен тұрған яқларда көңілім һәр мезгіл сен тұрған яқларда Ирка. Ринат Рахматуллин. Зор рахмет. Hayırlı kişi ve tezgahlar dostlar. Ağırlıqsızmı? Нормально mı? Состояние evet. Mene meni de hazır sahneye çağırasım kelep. Birinci tapqır mene şu yaşına yetip jırışı kızını çağırasım kelep. Mene endi men aytasım kelep sizin поддержка күчле булса, ул матур җырлар икән. Тырышлы иде. Mene men анага бик каты сырага şimdi өр-яңа җыр язып бирдим. Жырның исеме Алыгыз миңа курчак дип атала. Шуңа күрә дә барыгызны да балачакларга кайтарып, курчак белән уйнаган вакытларын искә төшереп, машиналар белән теге кымнарда уйнаган вакытларын искә төшереп, мин чакырам үземнең кызымны Регина Рахматуллина. Килеп кырдым әне белән төрле уенчыклар сата торган кибеткә. Бу вакытта аңламыйча бер туктаусыз мин сорадым, алыгыз дип курчак бүләккә. Әти әйтте нинди курчак, әне әйтте нинди курчак, син бит инде алла бала, яхшылап көзгегә кара. Мин дә әллә нишләп киттем, күзләремнән яшьләп киттем, мин түгел инде бала. Алыгыз миңа курчак, алыгыз миңа курчак, кайтсын әле кире балачак. Алыгыз миңа тагын күп кенә уенчыклар, бала булып мин калыйм һәр чак. Уйласак та кайтмый икән, еласак та кайтмый икән, үтеп киткән балачаклар кайтсак иде аңа тагын төшләрдә дә сиңа кайтып уенчыклар белән уйнап искә төшерик барып. Бер генә тапкыр килә ул, бер генә тапкыр китә ул, мин бит инде бала түгел, зур устым мин инде бүген. Балаларга чын күңелле бәхетле киләчәк теле, чөнки бәхетле үзем. Алыгыз миңа курчак, алыгыз миңа курчак, кайтсын әле кире балачак. Алыгыз миңа тагын күп кенә уенчыклар, бала булып мин калыйм һәр чак. Алыгыз миңа курчак, алыгыз миңа курчак, кайтсын әле кире балачак. Алыгыз миңа тагын күп кенә уенчыклар, бала булып мин калыйм һәр чак. Бала булып мин калыйм һәр чак. Регина Рахматуллина. Ринат Рахматуллин. Зур рахмет, Регина Рахматуллина. Birinci tapqır.
Регина Рахматуллина, кызым. Міне, достар, енді бұл жырны кебедесін келе, біздің бет енді оларақ поколенияны артқарақ қалдырдылар, енді сыңғарақ шығабыз бетіне жоңа көреді. Бұл жырдан туып та біткенсіздер енді таңнысығызда келмейдер, но шоңа қарамастан да. Бұл жырны мен бүгін башқарам әлі, потому что нормальный яз жоқ, ту қар, ту яңғыр, ту гололед, әлі жары кирпіш яумай жой бен. Да, бір де кіші қалмаған бұл жерінде. Сіз яратқан жыр туқта, яңғыр, кеттік әлі бір кәлем жырдыңыз. О! Хей! Ну, кеттік ұлар, о! Tərəzəyə kızgı, yanğır sibəli, üzəklərini sağını üzü gəli. Mində də bir qayğı hissləri, yanğır yudu sinin üzülərini. Tuqta yanğır yağmalı, sağış bastı gün elimdə anıları. Sen qaydasın, sügən yarım qaydasın, üzüləb sinə tərəzədən kütəmin. Tukta yanğır yağmalı, sağış bastı gün elimde anılalı. Sen qaydasın, sügən yarım qaydasın, üzüləb seni tərəzədən kütəmin. Aşulanıp mina gitip bardın, yanğır arasında yuğalıdın. Öpkeletken bulsam gafu et, sensiz mina bu dünyada kıyını bit. Tukta yanğır yağmalı, sağış bastı gün elimde anılalı. Sen qaydasın, sügən yarım qaydasın, üzüləb seni tərəzədən kütəmin. Küzlərdən sınniga jeylər kilmi, qabat ışraşır bızımı bilmi. Ümitimni üzmi kütəm seni, günəlimni yuvat minim kiləri. Tukta yanğır yağmalı, sağış bastı günəlimni anılalı. Sen qaydasın, sügən yarım qaydasın, üzüləb seni tərəzədən kütəmin. Tukta yanğır yağmalı, sağış bastı gün elimdə anılalı. Sen qaydasın, sügən yarım qaydasın, üzüləb seni tərəzədən kütəmin. Üzüləb seni tərəzədən kütəmin, üzüləb seni tərəzədən kütəmin. Bu amişəri sizin yaratqan jırşığız Rinat Rahmatullin. Zor rəhmət. Aldağı rətişini ettim ben bana spesialini. Бигерәк bu ayaklarına, nişte bu olar kul yapmıyor elende. Rahmatullah, çık hadi çıkıp kır tağım be. Hadi Rinat vakit koy. Rahmatullin. İrtega yakşambe barabar. Hottara dit tat tindara dit tat tin tan tan. Dostlar, mene bu jırın siz tınlap duydunuz енді, şöyle bir. No, bu kostyum şalvardan, жаңа kostyum şalvardan. Мындай бабочкадан мен мені бірінші тапқыр жырлайым. Зор рахмет. Рахмат, Ринат Рахматуллин болмаса үшін. Evet şirаттағы жыршыбызны иғлан етейік. Бұл әліге зор миссияны да сеңа тапшырым әлі болады. Сенен келіп шыға бұғай. Біздің популяр жыршыбыз, яратқан жыршыбыз, Татарстанның халық артисті Зайнеп Фархиддинова қаршы алыңыз.
kileşegi oldağısı hayırlı bulsun. Ömrüde kütkende uda gitgenge kileşegi oldağısı hayırlı bulsun. Kuşlar fayda dillerge dert biri kuplerge her yürekte tüle tüle yaktığımı güderge her yürekte tüle tüle yaktığımı yiterge ömrüde kütkende uda gitgenge kileşege oldağısı hayırlı bulsun. Ömrüde kütkende uda gitgenge kileşege oldağısı hayırlı bulsun. Yaşığa jirlerde bəxt biri dünlərgə faydalarını, sağışlarını alır üçün köklərgə faydalarını, sağışlarını alır üçün köklərgə ömrüde kütkende uda gitgenge kileşege oldağısı hayırlı bulsun. Ömrüde kütkende uda gitgenge kileşege oldağısı hayırlı bulsun. Kileşege oldağısı hayırlı bulsun. Rahmat dostlar. Mercan itip dizip bəxtimni sina birsəm balırsanmı bütün dünya qarşı kilib yüz çiyirsə seni yanımda qalırsınmı bütün dünya qarşı kilib yüz çiyirsə seni yanımda qalırsınmı? Ola yoldan şitke gidip Qaytalmasam yol görsetip Barırsın ama ümit süngen Canımını qabızırılıp Sözlerle tabarsın mı Barırsın mı ümit süngen Canımını qabızırılıp Sözlerle tabarsın mı
yar diysen mina Мәңгілігінің мәғінәсін сұм Аныларсыңа мәңгіліктәй Булайшақ бір мезгілде Яши Ормасынымы Аныларсыңа мәңгіліктәй Булайшақ bir mezgilde Yaşı Varmazsın mı Seni yanımda Kalırsın mı Zeynep! Züfer Gülalov o'zi bugun bik original ishni itib Züfer siz gina шығарман deganin. Biroq sen bitmedi. Haman yazlarda Sen kalınız. bitmedi. Көңілләріңізде haman yaz bulsun. Siz rизамы? Шушылай дуэт жырлап тұрғанға, парлап бүгін жырлағанға. Рахмет сізге! Durmuşum bizege singine Bəxitim yıldızım ergene Yaratam ömürde Kaşlamam dinsine ömürge Taşlamam ömürge Yansam da kalsam da tümerge Gayretsiz olma Hünelin bürüne Işandık senine yüzüne Arama yatlarının süzüne Yaradı paralik düzüne Saklıyım hisleri gönlümde Sakladım paralik yüzüne Taşlamam ömürge Yansam da kalsam da tümerge Gaybet sözler olma Hünelik mürüne Işan tek senine yüzüne Biz merhabet yalkınım Girmesin izlerine salkınım Sinadin atadım şırımlı Bulmasın bu jırım songusu Taşlamam ömürge Yansam da kalsam da tümerge Gayretsiz
Şandey sevmine üzülme. Bir-birimizni yaratib, ishlanib, yashik bo'lmadir dunyolarda. Rahmat! Татарстанның халық артисті Зөфәр Билалов. Һәм Татарстанның халык артисты. Зәйнәп Фәрхетдинова. Рәхмәт! Зур рәхмәт сезгә. Сау булыңыз. Зәйнәп Фәрхетдинова һәм Зөфәр Билалов. Иң матур, җырлы, гаиләле дуэтлыбызның берсе. Зәйнәп Фәрхетдинова һәм Зөфәр Билалов. Зур рәхмәт. Зур рәхмәт. Иҗатыгыз өчен, җырларыгыз өчен һәм булганыгыз өчен. Зәйнәп һәм Зөфәр, Йосыф һәм Зөләйха, Булат һәм Ләйсән, Иркә һәм Артур, Айваз. Айваз Садыров. Айваз Садыров. Алкышларга мөмкин. Гомумән безнең халык теленә теге парлап кирип калган исемнәр алары бихисап саны китсә, бик күп. Һәм бүгенге кич безгә яңа парларны ачты. Шулай бит. Һәм әлбәттә инде барысына да сәбәпче җыр. Жыр безне яшәтә, жыр безне яшәртә, җырлар безне бер-беребезгә бәйли. Һәм инде бу иң яхшы дуэтлар дигән концерт иде. Алдағы очрашуларга хәтле исән сау булыгыз дип без сезнең белән сау булашабыз. Сау булыгыз, дуслар. Киләсе очрашуларга кадәр. Зур рәхмәт. Алкышларыгыз өчен, нурлы йөзләрегез өчен. Очрашырбыз. Фотога төшерәләр. Бергәләпме? Мине крупный маларыз, яме? Фотога төшерү 100 сум.